Мәйтне тулайым алганда яру әлбәттә генә тулайым алганда. Әлбәттә инде ниндидер искәрмәләр бөтен очракта да була. Әйтик, мәсәлән, сәбәпсез яткан мәйтне кисү, яру, сөякләрен сындыру, димәк инде бу оригинал рәвештә инде гынах булып санала. Чөнки бит ярган вакытта тиресен генә кисмиләр. Ярган вакытта кабыргалар сындырыла, киселә. Шулай ук кешенең башы ачыла, баш сөяге киселә шулай ук. Ягъни бу очракта бик күп кешенең исән чакта авырттырган нинди гамәл эшләнсә, үлгән кешегә дә шундый күп гамәлләр эшләнделәр кылганча каршы. Кайбер вакытта кешенең буыннары сына, теге ул каткан килеш була да, аны бөгеп турайтып, инде буыннарын да сындырып җибәрәләр. Мин шәхсән үзем бер ничә ел икән, бер 5 елга якындыр мөгаен моргта миңа мәйетләрне юып узатырга туры килде. Мин бу аларның бөтенесендә инде үз күзем белән күргән кеше. Менә шуңа күрә әйтә алам, бу очракта инде әлбәттә мәйеткә теге сындыру, кисү дигән андый зыян килә. Шуңа күрә тулайым алганда без бу эшне инде гынахлы дип атай алабыз. Әмма криминал бар икән. Һәм инде кеше йөргән җиреннән сау-сәламәт бер нәрсәгә зарланмыйча үлеп киткән икән. Урамда, мәсәлән, табылган мәйетләр була. Мәсәлән, үзем шәхсән шундый очракка туры килдем. Урамда урамнан алып киләләр бер мәйетне, яшь егет мәйете. Карап торышка бер нинди имгәнгән, бәрелгән җирләре юк. Ләкин ярып карыйлар, башына ачкач кына баш миендә табалар гематома. Димәк, аның башына сукканнар. Тышкы яктан күренми сугылган җире, ләкин баш миендә гематома. Димәк, бу инде криминал, монда җинаять эше ачалар. Менә андый әйберләрне белер өчен шуңа күрә дә ярыга туры килә хәзерге заманда. Һәм шәригать инде бу очракта каршы килми. Чөнки җинаятьне бетерү, җинаятьне ачыклау, җинаятьчене табу монда инде беренче урынга чыга. Ул бит башка кешегә зыян китерергә мөмкин мондай очракта. Шулай ук, мәсәлән, мирас малы өчен, теге ата малы, туган малы өчен дә бер-береңне үтерү дигән нәрсәләр бар. Яки авыру кешедән котылыр өчен эшләгән шундай җинаятлар булырга мөмкин. Монда инде андый сәбәпләр күзәтелсә, бу очракта әлбәттә инде ярып, карап тикшерергә туры килә.